Талашмыйча, ызгышмыйча, әйтелешмичә торган кешеләр юктыр инде ул. Булышкан юк бит инде. Юк инде, юк. Юк инде, әзенә вакыты үткәрәшүгенә. Гомумән әйткәндә үткәрәшмичә торган гаиләләр юк инде алар. Барыбер да без үткәрәшмибез дисәләр дә барыбер үткәрәшәләр инде. Әзмәс булса да. Ләкин халкыбызның бик әйтеме бар, бик ничек дип бик кирәкле. Өйдәгесе тышка чыкмый, тыштагысы өйгә кермәй. Шул закон буенча яшәгәндә тату-матур яшәргә була дип уйлыйм. Без нәрсә талашкан юк инде кышка башлап. Сугышабыз гына. Син җиңәсең бит. Юк инде. Җәмәгать без барыбер да тиз дуслашабыз. Ни өчен дигәндә без һәр көнне кич белән бер кайда булса чыгыш ясыйбыз. Һәм ничек кенә үткәрәшүгә карамастан безгә сәхнәгә тамашачылар янына чыгып нәрсә дип җырлыйбыз инде барыбер да. Син мине килми синеке. Bir kolunu birgə kitigəli deyib, məxəbət oynayıb җибәрәсен дә инде икенче куплетка ул мәхәббәт теге шымарлыкка әйләнә. әйе.